Bu проект, bu театр атналыгы дигән проект. Быел инде без икенче тапкыр эшлибез әлеге проектны. Бу безнең Сибур ширкәте ярдәме белән эшләнә. Узган ел без моны команда белән, үзебезнең халык иҗаты йорты командасы белән уйлап таптык. Һәм шушы проектны инде безнең ничек дип әйтим, поддержать итеп, ярдәм итеп, хуплап алып, безгә инде якты юл күрсәтеп, без инде шушы насымына быел уже икенче ел рәттән шушы матур чараны үткәрәбез. Проектның максаты нидә? Проектның максаты нефть, газ һәм химия булган шәһәрләрдә бик күп театрлар бар. Шушы театрларны Түбән Камада, матур Түбән Камада җыеп, бер атна буена 3 мәйданчыкта, 3 мәдәни мәйданчыкта шушы үзебезнең Түбән Камалыларга, шулай ук килгән кунакларыбызга әлеге шәһәрләрнең театрларын күрсәтү. Менә шундый театраль бәйрәм бу. Татарстан гына шәһәрләре катнашамы? Юк, әлбәттә, монда Татарстан гына түгел, монда Тобольск, Мәскәү, Уфа, гомумән Россия күләмендә менә шушы Сибур ширкәтенең үзләренең офислары булган шәһәрләрдә дән киләләр театрлар һәм шушылай Түбән Камада җыелышалар, бик матур шушындый чара. Икенче ел рәттән үткәрелгәнлектән, беренче елның кайта авазы булып, ниндирәк фикерләргә килдегез һәм гомумән үткәрү уңышлы булдымы аны? Кайта авазлары булдымы? Әлбәттә, кайта авазлары бик яхшы булды. Узган ел ничектер бик ышанмыйчарак кына карасалар шушы театр атналыгына инде. Быел әле менә рекламада китмичә, бер кайда әйтмичә, башта бит инде без билетонга билетлар чыгарабыз инде, әйме? Шушында уже халык бик күп билетлар алды. Шуңа күрә халык уже белеп көтеп ала дигән сүз. 27 март бит инде ул безнең театр, халыкара театр көне. Шушында старт бирәбез һәм бер атна буена 3 мәйданчыкта безнең шушы театрлар бара. 3 мәйданчыкның берсе халык иҗаты йорты булса, халык иҗаты йорты, икенчесе аның яшьләр театры, ТЮЗ дип атыйбыз инде, һәм безнең Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры.